Резидә Зарипова. Яхшы явыз патша. Борын заманда бик ерак бер патшалыкта яшәгән булган ди бер патша. Аның хатыны патшабикә һәм бик матур шибәр кызлары. Патша кызы. Бу патшаның бик сәер бер гадәте булган икән. Башына таҗын киюгә ул усалларның усалына, кырыс, явызга, таҗын кимәгәндә көләч йөзле, киң күңелле, яхшы кешегә әйләнгән икән ди. Патша үзе болай үзгәргәнен сизмәгән. Шулай итеп, таҗын салган вакытта аның йөрәге мәхәббәт һәм шәфкать белән тулган булса, таҗын киюгә бөтен кеше аны яратмый, күрә алмый, аның үлемен теләгән сыман тоелган. Патшабикә белән патша кызы аны әйбәт һәм кайгыртучан итеп кенә күргәннәр. Төрле илләрдән килгән илчеләр белән бик еш очраша торган булган икән патша. Бер вакыт шундый бер очрашудан соң ул таҗын салып куярга оныткан да. Шул килеш патшабикә белән кызы янына кичке ашны ашарга утырган. Патшабикә һәр вакыттагыча патшага матур итеп елмаеп караган. Патша ачуы чыгып, кычкырып җибәргән икән. Нәрсә җаеп утырасың, җен карчыгы? Дигән. Патшабикә куркып, аптырап калган. Нәрсә булды сезгә, Галиҗәнәп? Дип сораган ул аннан. Патша өстәлдәге тәлинкәне патшабикә ягына очырган. Син ничек минем рөхсәттән башка миңа эндәшә аласың? Сорауларны мондан бер мин генә бирә алам. Мин патша. Патшабикә куркуыннан шундук кулы белән авызын каплаган. Патша кызы әтисенең муенына барып басылынган, аны кычаклап алган. Әтием, сез авыргансыз ахыры. Нәрсә булды сезгә? Дип сораган. Янсыз кызай. Син ничек миңа асылынырга җөрәт иттең? Мин сине хәзер асып куярга боерам. Дип патша ачуыннан үкереп җибәргән. Патшаның кызы елый-елый әнисенә барып сыенган. Патша кинәт кенә сикереп торып, аларга кулы белән ишарәләп ишеккә таба күрсәткән. "Чыгып китегез!" дип кычкырырга гына җыенган икән ул. Шул минутта башыннан таҗы идәнгә төшеп киткән. Патшаның йөзе кинәт үзгәргән. Каршысында торган патшабикәнең куркудан агарынган йөзен, елаудан күзләре кызарган кызын күреп, ул югалып калган. Газиз кешеләрен күкрәгенә кысып, Минем сөекле хатыныма, яраткан кызыма ни булган? Дип сораган ул алардан. Елама, балакаем, кырчыгым минем. Кем гаепле әйт, мин аны хәзер үк җәзага тартам. Дигән патша. Патша кызы аптырап калган. Аның каршысында ул белгән кайгыртучан, иркәләүче, шәфкатьле патша торган. Ничек болай булып чыкты соң бу? Бер мизгелдә аның әтисе явыздан яхшыга әйләнде. Патшабикәнең күзеннән яшьләр агылган. Аңа бу хәлне күрү бик авыр булган. Бераздан барысы да тынычланган. Кичке ашны дәвам итәргә өстәл артына утырышканнар. Патша кайсы илләрдән нинди илчеләр килгәнен һәм аларның нинди бүләкләр алып килгәнен сөйләгән. Илчеләрнең берсе сүз арагына үзенең улы үсеп җиткәнен, аңа лаеклы кәләш эзли башлавы белән бүлешкәнен әйткән. Шул вакыт патша кызына елмаеп карап куйган. Патшаның кызы уялудан кызарган. Ул патша малае, шәһзадә, матур микән? Матур булмаса, мин аңа кияүгә чыкмыйм.
дигән патша кызы. Минем сөекле кызым, кошчыгым бары тик иң мөлаем, иң акыллы егеткә генә лаек. Бу турыда мин үзем кайгыртырмын. Дигән патша. Патша кызының сөенештән йөзе яктырып киткән. Патшалыкта аны барысы да бик юмарт, акыллы һәм яхшы кыз дип белгәннәр икән. Иртән торуга патша юынып, киенеп, иртәнге ашны ашаганнан соң башына тажын киеп куйган. Киеп куюга ул кырыс, усал, явыз патшага әйләнгән. Барлык хезмәтчеләр, ярдәмчеләр, хәтта министрлар да мондый вакытта аннан нык курка торган булганнар. Патшаның явызлыгы турында патшабикә белән патша кызының ишеткәннәре булган. Ләкин аларның моңа ышанасылары килмәгән. Бер вакыт патша кызы әтисеннән хезмәтчеләре белән булган бер очрашуында утырып торырга сораган. Патша каршы килмәгән, каршы килә алмаган. Патшабикә белән патша кызын патша тәхете янында утырту өчен махсус утыргычлар куйганнар. Шулай итеп, патша, патшабикә һәм патша кызы утырган тәхет залына патшага хезмәт иткән министрлар кергән. Беренче булып доклад белән финанс министры чыгыш ясаган. Гали җәнапләребез, һава торышы начар булу сәбәпле иген уңышы кимеде. Шуның аркасында казнага узган елдан азрак акча керәчәк, Дигән министр. Соңгы сүзләрен әйтеп бетерүгә, патша сикереп торып, бөтен залга ишетелерлек итеп кычкырырга тотынган. Үлсәң үләсең, ләкин безнең казнага узган елга кадәр генә түгел, хәтта күбрәк тә акча керергә тиеш. Юкса мин сине хәзер асырга боерам. Дип кычкырган патша. Финанс министры баш өсте гали җәнапләрем диеп бөгелә сыгыла артка чигенгән. Аннан соң армия министры алга чыккан. Гали җәнапләребез, сезнең армиядәге солдатларның хезмәт хакын арттырырга кирәк. Алар патшага хезмәт иткәннәре өчен азрак түләнә дип зарлана. Ни әйтсәгез дә, аларның гаиләне туйдырасылары бар. Дигән ул. Патша котырынып, Зарлана бар имеш. Аларның гаиләләрен минем патшалыкны кем сакларга тиешсең? Алар казна исәбенә яшиләр, миңа бушка хезмәт итәргә тиешләр. Риза булмасалар, әнә төрмәгә утыртыргыз. Юкка тавыш чыгармасыннар. дип кычкырган. Шуннан соң сүз салымнар һәм җыемнар министрына бирелгән. Гали җәнапләребез, крестьяннар зарлана, салымнарны зур диләр. Күп эшләп, хәерче тормышта яшибез диләр. Бәлки салымның күләмен киметергәдер. Дигән министр. Патша ярсып сикереп торган. Кара син аларны, салымны киметергә сорыйлармы? Эшсезләр, тотсыннар әнә капчыкларын. Аларның сүзе белән киметсәң, бөтенләй ялкаулыкка чыгачаклар. Балалары урамда буш йөгереп йөргәнче эшләсеннәр әнә. Картлары ятмасын мич өстендә, эшләсен алары да. Дигән патша. Министрлар артыннан гади халык төрле сораулары, моң-зарлары белән патшага кергән. Барсы да буш кайтып киткән. Патшабикә белән патша кызы патшаны танымаган. Кая, алар белгән яхшы, киң күңелле патша. Бу галәмәт үзгәрешне берничек тә аңлый алмый аптыраганнар алар. Көн сайын патшаның яхшыдан явыз патшага әйләнгәнен күзәткәннәр. Бик озак уйлаганнар, ләкин бу үзгәрешләрнең сәбәбен белә алмаганнар. Бер вакыт патша үз бүлмәсендә ял иткәндә, патшабикә белән патша кызы патшалыктагы асыл ташлар белән хозурланырга булганнар. Андагы байлык, йөзекләр,
беләзекләр, муенсалар, диадемалар. Аларның күбесе нәселдән нәселгә күчә торган булган. Нәсел барган саен асыл ташларның саны да арткан. Патша бикә белән патша кызы чиратлашып, төрлесен киеп караганнар. Кинәт кенә патша кызына бер уй килгән. Әнием, әйдә без әтинең тажын киеп карыйбыз, дигәндә, патша бикәнең башына тажны кидереп куйган. Бу таж патша бикәнең башына кагылуга, ул шундук усал, явыз хатынга әйләнгән. Патша бикә кызына кычкырып булай дигән: Башыңда нәрсә ул синең? Шәш шундый була дименәй. Синең үз-үзеңне тотышың кытышкыч. Патша кызы елап әнисенә: Әнием, нәрсә булды сиңа? Дип эндәшкән. Патша бикә тагы да ныграк ачуланган. Кызына атып барам дип башындагы тажны кулына алуы булган һәм шундук аңына килгән. Кулындагы таш тәгәрәп идәнгә төшкәндә, аннан кан төсле кызыл төстәге таш килеп чыккан. Патша бикә нәрсә булганын аңламыйча кызының елаганына шаккаткан. Кызын күкрәгенә кысып, назлы тавыш белән аңа эндәшкән: Балакаем, нәрсә булды? Кем тиде сиңа? Патша кызы тынычланганнан соң әнисенә барсын да сөйләп биргән. Идәндә яткан тажның бу кытышкыч хәлнең сәбәбе булуы турында фикерен әйткән. Бу кытышкыч хәл иде шул. Патшага бу турыда берничек тә белдергә ярамаган. Патшалар нәселендә бил бөгү, идәнгә иелү тыелса да, патша бикә белән кызы тажны иелеп күтәреп алырга ашыкканнар. Ниһаять, алар бар хикмәтнең шул тажда һәм аннан килеп чыккан кызыл ташта икәнен аңлаганнар. Асыл ташлар белгечен шул тажны ясаучының үзен чакыртырга булганнар. Зур горурлык белән үз эшен таныган таж ясаучы. 10 ел элек ул чыннан да әлеге тажны үзе ясаган булган. Килеп чыккан кызыл ташны ул танымаган. Тажга аны ул куймаган булган. Патша бикә аптырап: Кем эшләгән соң бу эшне? Тажга патша бикә һәм патша кызыннан башка берәүнең дә кагылырга хакы юк бит, дигән. Таж ясаучы ташны бик озак караганнан соң гына аны таныган. Тик ничек итеп бу каһәрләнгән таш монда килеп ләккән соң? Аңа ничек тә бу сорауга җавап табарга кирәк булган, юкса гомеренә куркыныч янаган бит. Кинәт ул бар хикмәтне аңлаган. Искә төште. Бу ташны мин патшаның сеңлесенең йөзегенә куйган идем. Хәтеремдә әле, патшаның әтисе патшабызга тәхетне биргәндә ул шул кадәр ярсыган иде. Әле бер сәүдәгәргә кияүгә биргә карары да чыккач, бөтенләй ачуыннан кайнап котырды. Холкы бик әшәки иде аның. Көнчелегендән шул кызыл ташны сихерләп, бөтен ачуын шунда күчереп, тажга кертеп куйган инде ул. Әйтәм җирле ул кияүгә чыккач бик үзгәрде. Яхшы, киң күңелле кешегә әйләнде. Ташны кертмичә генә киеп карагыз әле тажны, дигән ул. Патша бикә бик шикләнеп кенә тажны башына кигән. Ни гаҗәп, ул явызланмаган. Гадәттәге әйбәт, киң күңелле патша бикә булып калган. Патшаның нәрсәдән шулай явызга әйләнгәнен алар хәзер аңлаганнар. Патша көндезге эшләрен эшләп ял итеп алганнан соң, алар бергәләшеп, патша бикә һәм патша кызы кичке ашка җыелганнар. Патша бикә аңа таж белән булган хәлләрне сөйләгән.
Патша әлбәттә бу сүзгә ышанып бетмәгән. Бик ширеп карарга уйлаган. Икенче көнне үк сарайга ярдәмче министрларын чакырткан. Ул аларның нәрсә сөйләшкәннәрен качып тыңлап торган. Тагын нинди җәзалар уйлап табыр икән инде, тагын кайсыбызны тилмертер икән инде, туйдык бит инде әшәкелегеннән. 10 ел буе бу явыз, усал, кешелексез безне мыскыл итә. Ничек котылырга моннан? Без яхшы җитәкчегә лаек. Дигән сүзләр ишеткән ул үзе турында. Оят булып киткән патшага. Үзенең бүлмәсенә кереп бик озак бикләнеп утырган. Икенче көнне кыйммәтле ташлар остасын чакырып, килеп төшкән кызыл таштан йөзек ясарга кушкан. Йөзек әзер булгач, сеңлесе торган йортка киткән һәм бу йөзекне сәүдәгәргә бүләк итеп биргән. Сеңлесе әлбәттә бу ташны таныган. Иренә йөзекне кимәскә ялварган. Ләкин сәүдәгәр аның сүзенә карамыйча, йөзекне бармагына киеп куйган да, шундук усал, явыз кешегә әйләнгән. Патшаның эшләре әкренләп җайланган. Патша үзе дә кешеләргә ихтирамлы, шәфкатьле булган. Хезмәтләрен әйбәт бәяли, тырышлыкларын күрә белә башлаган. Патшалыкның байлыгы елдан-ел арткан. Патшаның кызы күрше патша малаена кияүгә чыккан һәм бик бәхетле яшәгән. Укыдылар Гүзәл Шәмәрдәнова һәм Юрий Павлов.